Ауыл баласы үшін мәктәп туған жер жылысын беруші, балачақ һәм үсмер йыллар истәлеген саклаучы білім ушағы. Шушы көннәрдә Әлки районының Алпар урта мәктәбе ачылуга 100 ел тулды. Бір ғасырлык тарихи мәктәп бәйрәменнән Мөршидә Җиһан репортажы. Мәктәп бусагасын атлап керүгә әнә шулай барыбыз да бала чакка кайта. Хисләр ташый, укытучыларның үсендереп бишле куйганнары яки киресенчә өй эшен әзерләп килмәгәнсең дип икеле шәпәгәннәре барысы да бүген генә булган кебек. Бик таләпчән, әмма укытучыларыбыз бик гадел иде дип искә ала Рамил Гатауллин. Гәрәйбә Фәүзия апа безнең 1-нче класстан өйрәтте 3-нче класска укытырга. Бер кадефтән. Ул безне, конечно, урысча торган иде. Ну, дөрес ушкан ул безгә. Өйрәткән, рәхмәт. Урынны җмакта булсын Фәүзия апаны. Белсен, кеше булсын дип тырышкан инде ул укытучылар. Иң мөһиме нәтиҗә, кемнәрне генә тәрбияләмәгән мәгърифәт нуры таратучы тормышның беренче танып белү йорты мәктәп. Миңа күп җирдә эшләргә туры килде. Совхоз директоры, колхоз председателе, райпа председателе булып. Мин барсы белән дә бу хезмәтем укытучылар хезмәте дип тә саныйм. Алпар мәктәбе районда иң данлыклы мәктәпләрдән санала иде. Районның 7-8 авылыннан безгә килеп йөриләр иде. Мәктәптә укыту сыйфаты югары булу сәбәпле мин әйтәләмен, көчле математиклар, физиклар, химиклар чыккан. Алма янында яткан бәрәңге дә бераз вакыттан алма тәмәйтә башлый. Алпар мәктәбе укытучылары үзләренә алмаш буын, үз һөнәрләрен дәвам иттерүчеләрне дә әзерләгән. Мәктәптә эшләдем. 38 ел математика укыттым. Эшемне яратып башкардым. Менә хәзер бүгенге көндә үземнең укып бетергән мәктәбемә аның 100 еллыгына шул кадәр ышаныч белән, шул кадәр яратып, шул кадәр үземдә горурлык хисе уянып, менә бу мәктәпкә килдем. Горурланып килдем. Чөнки бу мәктәптә мине укыткан укытучылар бөтенесе искә төшәләр. Алар шул хәтле ихтирамга лаеклы укытучылар иде. Сәхнә түрендә яңа буын. Алпар мәктәбенең тарихын кадерләп саклау алар кулында. 4 авылдан килеп безнең балалар укый бүгенге көндә. Балалар әлбәттә элекке заман белән чагыштырганда күп түгел, ләкин әле алай зарlanып та булмый. Менә бүгенге көндә 37 балабыз бар безнең мәктәптә. Балаларыбыз әз булуга карамастан, без район конкурсларында, аеруча спорт ярышларында актив катнашабыз. Приз урыннарыбыз да күп. Фән олимпиадаларына катнашабыз, анда да урыннарыбыз бар. Республикада урын алып кайттык. Менә быелгы олимпиадада да шулай ук бүгенге көндә безнең мәктәбебез тулысынча педагогик кадрлар белән тәэмин ителгән. Үләктән беренче проблемабыз юк. Мәктәпне, укытучыларны, белем йортына рәхмәтле укучыларны хөрмәтләү бәйрәмендә кунаклар да катнашты. Алпар мәктәбен төп-төгәл 50 ел элек тамамлаучылар да биредә. Безнең Сания апа укытты инде Вәлиева Сания. Безнең класс җитәкчебез иде. Бик әйбәт инде без аны хәзердә бик яратып, бик нитеп искә алабыз. Шәриф абыйлар, Гүмәр абыйлар, менә ул вакытларда укыган укытучылар инде. Без аларны хәзердә яратып, Хатыйп абыйлар бик яратып искә алып, бик хөрмәт итеп яшибез без аларны. Алар әлбәттә иске мәктәптә укыган. Укытучыларга апа, абый дип эндәшү дә авыл баласы өчен гадәти. Классташларыбыз белән дә очрашып торабыз, укытучыларыбызны да чакырабыз яныбызга. Аннары менә бүген дә без уннан артык классташ монда очраштык, сөйләштек, әле тагы очрашырбыз. Аннары мин инде үземнең абыем турында әйтәсе килә. Минем менә монда Закиров Солтан дигән абый кран белән бик каты булышты мәктәп төзегәндә. Дөресен әйткәндә мин алай ни укымадым. Нидә генә укыдым, среднийда генә укыдым. Аллага шөкер, армиядә служить иттем. Аннан соң кайткач үзем Казанга киттем. И миңа ул мәктәпнең белеме эштә ярдәм бирде миңа. Яңа дип йөртелгән мәктәп бинасы салынганга да ярты гасыр булып килә. Быел анда төзекләндерү эшләре башкарылган. Район хакимияте, мәгариф бүлеге һәм әлбәттә бу мәктәптә белем алган элеккеге укучылар иганәчлек ярдәме күрсәткән. Алпар мәктәбен 3000гә якын укучы тамамлаган. Шул исәптән шагыйрь һәм прозаик Шамил Маннапов, көрәшче Рәшит Сәмигуллин.
Бу хакта тәфсилләп мәктәпнең музей өлешендә язылган. Тарих укытучысы Кадир Сибаев нигез салган хәтер ел язмасы ул. Ул музейның экспонатларын булдыра, аларны байыта һәм балалар белән бик мөһим эш алып бара. Менә шушы музейның безнең мәктәптә булуы бүгенге көндәге Алпар мәктәбенең 100 ел тулу уңаена бик зур этәргеч бирде. Чөнки бүтән истәлекләр Кадир абый истәлекләреннән нигезләнеп алынган. Иске мәктәптә укысак та, ул еллар безгә бик кадерле иде дип искә ала 77нче елны тәмамлаучы сыйныфташлар. Классташларны күрүгә бик күңелле булып китә, күзгә яшьләр килә. Менә без укыганда бик күңелле бит инде. Ул көнне бик күпләрнең күзләренә яшь тулды, күңелләр нечкәрде. Үзләренең үрнәгендә төпле тәрбия биргәннәренә бик шатланам, аларга һәм чиксез рәхмәтлемен. Мин читтә яшәгәч, горурлану хисе тагынданак. Горурлык хисләрен ташыткан үткәннәрне барлау тантанасы тәмам. Әмма бик тиздән 101нче елына аяк баскан мәктәптә үткәннәрне бүгенге белән бәйләп, кабат кыңгырау чыңы яңгырар. Мөршидә Җиһан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары өчен махсус Әлки районыннан.